Эфирде яңалыклар вакыты студияда Олсун Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Көн үсәсен, төн үсә. Коммуналь хезмәтләр өчен түләү белән бурычлар саны да арта. На выселение подавать материал только так. То есть на уменьшение жилой площади, закрывать задолженность по лицевым счетам, а дальше. Потому что по-другому никак. Бәхетле балачак. Республикабызда халыкара балаларны яклау көне үтте. Миңа МЧС машинасы шады, ул бик матур. Футбол сөючеләр өчен бәйрәм. Әлбәттә, ишек алды футбол лигасы узды. Капитаны набираются игроков и так, и в итоге набирается команда. То есть один капитан, который сам себе набирает команду, как это было, допустим, у меня во дворе. Коммуналь хезмәтләр өчен түләү тарифлары елдан-ел арта. Алар белән бергә счет фактураларны түли алмаган бурычлар саны да. Торак коммуналь хезмәтләр өчен акча түләмәүчеләр белән ничек эш итәргә? Җыелган зур бурычны өлешчә түләргә мөмкинме? Әлеге сорауларга җавапны Аса Әхмәтҗанова белеп кайтты. Унысына кадәр түләргә идарәче компаниянең бу таләбен халык төрлечә кабул итә. Кайберәүләр фатир өчен квитанция килүгә шунда ук түләсә, башкалар буш вакытларын яки финанс хәле яхшырганын көтә. Ә өченчеләре мәҗбүри түләүне санга сукмый, акча җитми яки идарәче компания начар эшли дип түләүдән баш тарта. Новация идарәче компаниясе җитәкчесе Лилия Әхмәтшина әйтүенчә, аларның идарәче оешмасына халыкның гомуми бурычы 47 миллион сум тәшкил иткән. Алар барлыгы 125 күп фатирлы йортка хезмәт күрсәтәләр, ләкин йортның 372 фатир хуҗасы коммуналь хезмәтләр өчен түләми. Мы уведомления. Хатлар җибәрәбез, әгәр безнең белән элемтәгә кермәсәләр, чикләүләр кертәбез, ниндидер коммуналь ресурсны сүндерәбез яки гомуми йорт милегеннән өзәбез. Бурычлар суммасы белән исемлекләр эләбез. Монда күршеләр хәбәр итә башлый һәм аларны безгә җибәрә. Вывешиваются списки по квартирные суммы задолженности. То есть где-то соседи уже начинают информировать и вроде как бы приводят. Бурычны искә төшереп шалтыратудан алып судка мөрәҗәгать итүгә кадәр торак коммуналь хезмәтләргә бурычларны җыю өчен идарәче компания Россия Федерациясының торак яки гражданлык кодекслары белән каралган берничә ысулны куллана ала. Еш кына идарәче компания бурычны өлешчә түләргә мөмкинлек бирә. Хезмәт хакыннан бурычны түләү өчен хезмәт күрсәтүче оешма вакансия тәкъдим итә ала. Ну, у нас претензионная работа производится на постоянной Бездә буш даими алып барыла, бурычлар һәм түләүләр көн саен күзәтелә. Без әлбәттә барлык мәсьәләләрне судка җибәргәнче җайга салырга тырышабыз. Килешүләр төзибез һәм һәр бурычлы белән түләү буенча аерым эшлибез. Әгәр дә контактка кермәгән начар түләүчеләр булса, без барысын да суд приставларына тапшырабыз. Есть такие злостные неплательщики, которые не идут на контакт, то через судебных приставов. Идарәче компаниядә 372 хуҗа бурычлар туплый. Алар арасында торак булмаган бүлмәләр дә бар. Это у нас Центр содействия молодежи, который находится в многоквартирных домах. Вот они тоже у нас не оплачивают за жилищные услуги, что нарушает права населения, жителей. Луч яшүсмерләр клубы җитәкчесе урында булмау сәбәпле администраторы да хәбәргә кул куюдан баш тартты. Алайда клуб мөдире телефон аша элемтәгә чыкты. Донесите, пожалуйста, до вашего руководства, что своевременно нужно оплачивать. Коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүче бурычлар белән иң беренче идарәче компания эшли. Бүген, мәсәлән, Новация идарәче оешмасы шушы йортка килде. Монда бер ханым 183 мең бурычы булган. Һәм ул безгә бүген ишекләрен ачмады. Белоглазова урамы 151 адресы буенча яшәүче ханым инде 3 елдан артык коммуналь хезмәтләр өчен түләмәгән. Аңа идарәче оешма хәзер башкача басым ясаячак. Здесь, если надо уже будет смотреть, если на выселение подавать материал только так, то есть на уменьшение жилой площади, закрывать задолженность по лицевым счетам, а дальше. Потому что по-другому никак. То есть сами собственники на контакт не идут, несмотря на то, что у них, по-моему, уже даже отключена электроэнергия, мы не раз отключали. Аса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе.
1 июньнен дорыларға қарата яңа контроль шарасы үз күшіне кірді. Хәзір сату алдынан препаратлар милли маркировка системасы аша текшерелешек. Әгер дору турында мәгълүмат юк икән яки ул блокланган исемлектә исәпләнсә, касса системасы сатуга юл куймаячак. Яңалык яраклылык вакыты чыккан дорыларга гына түгел, сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан закон таләпләрен бузу ачыкланган өчен гражданлык әйләнешеннән чыгарылган препаратларга да кагылачак. Башка темаларга кичә Әлмәттә халыкара балаларны яклау көнен билгеләп үттеләр. Бу көн өлкәннәргә тагын бер кат үсеп килүче буын, аларның сәламәтлеге һәм иминлеге өчен җаваплылык турында искә төшерә. Бәйрәм уңаеннан шәһәрнең төрле урыннарында күңел ачу чаралары узды. Шулай Татарстан нефтенең 60 елгы исемендәге шәһәр паркында махсус техника күргәзмәсе оештырылды. Коткару хезмәтләре хезмәткәрләре балаларга аларның машиналарында утырырга, сирена кабызып, хәтта янгын сөндерү кранынан су сибеп карарга да рөхсәт иттеләр. Вот это, чтобы нам на голову, если что-то будет падать, чтобы у нас все было хорошо. Когда вот мы едем на пожар, мы вот их надеваем, то есть, видишь, теплая, большая, чтобы нам не было жарко, чтобы мы хорошо себя чувствовали. 15 янгын части белгече Валерий Брагин янгын сөндерүченең хәрби киемнәрен күрсәтә. Мондый кием аны югары температурадан, уттан һәм төрле химик маддәләрдән саклый. Шулай ук белгеч балаларны янгын сөндерү техникасы белән таныштыра һәм аларга махсус янгын сөндерү техник кораллану турында мәгълүмат бирә. Мисал өчен, бу махсус насос. Биредә краннар урнашкан. Янгынның кайсы якта булуына карап, белгечләр шул якка көйлиләр шлангны. Аннары менә монда су бирү кнопкасына басып, аны кабызып җибәрәләр. Белгеч билгеләп үткәнчә, аны янгын сөндерергә әзер хәлгә китерү санаулы секунд эчендә башкарыла. Яшь кунаклар машинаның һәр детален җентекләп карый алдылар. В первую очередь мы хотели, наверное, развлечь детей. Беренче чиратта бәйрәм көнендә без балаларның күңелен ачырга теләдек. Без аларга барысын да аңлаттык, суның шлангтан ничек килгәнен күрсәттек. Мондый шартларда тулаем безнең һөнәр белән таныштырып булмый. Шуңа беренче чиратта бурыч нәкъ менә балаларның күңелен ачу иде. То есть в первую очередь задача была именно развлечь детей, а во вторую уже познакомить с профессией. Балаларга үзләрен янгын сөндерүче ролендә сынап карарга мөмкинлек бирделәр. Алар махсус шлангтан фонтанга рәхәтләнеп су сиптеләр. Это было круто и незабываемо. Рамазан белән Диана Валиуллиннар калабызга Казаннан кунакка кайтканнар. Беренче тапкыр коткару техникасын шулай якын күрә алдык диялар. Аларны бер машинада җиһазларның шул кадәр күп булуы гаҗәпләндерә. Базарный машинаның көпчәкләре зур, чтобы мин белим, чтобы ул, наверное, узарга булды бөтен җирдә. Миңа МЧС машинасы шады, ул бик матур һәм аның төсләре бик ошый миңа. Балаларда коткаручыларның экипировкасы да зур кызыксыну уята. Әлмәт шәһәрнең эзләү коткару посты башлыгы Фәсхетдин Сыраев коткару чаралары турында хәбәр итте. Это при ДТП, при несчастном случае на воде и при каких-то химических утечках где-то на предприятии, где-то спасатели имеют эти средства. Юл хәрәкәте кагыйдәләре турында тәрбияче яки укытучы сөйләү даими күренеш. Әмма дәүләт автоинспекциясенең чын хезмәткәре кагыйдәләрне аңлату хәтердә тәгаен истә кала. Очрашу тагын да нәтиҗәлерәк булсын өчен инспекторлар балаларга үз машиналары руле артына утырырга да рөхсәт иттеләр. Тере музыка күңел ачу программасы һәм онытылмас хис кичерешләр. Балаларны яклау көнендә шәһәр пляжы территориясендә Альмет Music Fest исемле музыка фестивале узды. Халык һәм кунаклар өчен республикабызның 5 шәһәреннән килгән коллективлар катнашында 6 сәгатьлек концерт программасы оештырылды.
Сәхнәдә Әлмәт, Казан, Лениногорск, Бөгелмә һәм Яршаллы шәһәрләреннән 16 төркем үз иҗатларын күрсәтә. Фестиваль 3нче ел рәттән үткәрелә һәм популярлыгы елдан-ел арта ди оештыручылар. Катнашчылар биредә үз казанышларын күрсәтергә, башкарылган җырларга бәя алырга һәм әлбәттә популяр җырларга яңа сулыш кертеп, үз иҗат иткән җырларын да тәкъдим итәргә мөмкинлек алалар. Фестивальнең төп максаты әле танылырга өлгермәгән беренче адымнарын ясаучы талантларны сәхнәгә чыгару. Biz bu festivalni 2023 yılda başladık. Karaküz festivali bilan ilhamlandık. Bizga muzikal soobществолардан bir ko'p so'rov bo'ldi. Biz bu Almat muzikal festivalini ijodiy talantli kishilarni kiritamiz, ham ularning maqsadlarini ijodiy etamiz. Үч ел элек мондый фестивальне сораучылар арасында Дмитрий Лыков. Ул вакытта аның фикерен хуплап тормышка ашырулары өчен бүген сөенә. Музыкант билгеләп үткәнчә фестиваль ярдәмендә ул үзенең балачак хыялын да тормышка ашыра ала. Все музыканты, они растут. Музыкантлар барысы да ниндидер үзләренә ошаган башкаручылар иҗатында үсә. Мисал өчен кемдер чит ил җырчыларын тыңлый. Минем Антон Борисов исемле танышым бар. Мин аның җырларында үстем. Көйләрен гитарада уйнарга өйрәндем. Аның белән бергә уйнау минем балачак хыялым. Ә бу ел мин аның белән бер составта Маркиз төркемендә уйныйм һәм бер сәхнәдә чыгыш ясаячакмын. Так получилось, что я играю в составе с ним. Это в группе Маркиз. Снова молчишь, но опять что я сделал не так. Мондай тарихлар белән бүлешүчеләр әз түгел. 3 ел дәвамында фестиваль музыкантларга иҗади үрләр яуларга ярдәм итә. У нас один участник группы Кинопровод. Безнең төркемнең бер катнашучысы яшь малай. Узган ел аңа 14 яшь тулды. Ул моңа кадәр Яңа Чишмә авылында өендә генә уйнаган. Очраклы рәвештә безнең студиягә эләгә һәм әлеге юнәлештә үсә башлый. Хәзер ул безнең төркем солисты һәм бу фестивальдә инде икенче тапкыр чыгыш ясаячак. Будет выступать здесь второй раз уже. Чарада һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Фестиваль партнерлары бушлай танып белү остаханәләре үткәрде һәм интерактив зоналар оештырды. Балалар өчен бүләкләр дә әзерләнгән иде. Килгән кунакларда автозон күргәзмәсе аеруча кызыксыну уятты. Биредә һәрбер теләгән кеше музыка тыңлый алды һәм әлеге җайланмаларны машинага ничек дөрес итеп урнаштырырга икәнен белә алды. Атмосферно, интересно, красиво, качественно. Да, все замечательно, я считаю. Просто пришли, отдыхаем, музыку слушаем. Я ждал от себя честно больше надежд, но проблем мы в себе дарит решить. Күңел ачу программасы кичке 10-га кадәр дәвам итте. Балаларны яклау көне алдыннан Түбән Мактамада Рубин Ишегалды футбол лигасы проект кысаларында Ишегалды футболы буенча турнир узды. Үзләренең осталыкларын һәм әлеге спорт төренә мәхәббәтләрен күрсәтергә 50-гә якын яшь спортчы җыелды. Районыбыз футбол сөючеләре өчен чын бәйрәмгә әверелгән вакыйганы без дә күреп кайттык. Олы футбол яки мини футболдан айырмалы буларак Ишегалды футболында катнашучы команда составына төрле яшьтәге балалар керә. Бер үк командада 8 яшьлеге дә, 16 яшьлеге дә булырга мөмкин. Каноп спорт үзәгендә узган ярышларга 50дән артык бала килгән иде. Ишегалды футбол лигасы кагыйдәләре буенча командалар турнирда ук формалаша. Башта капитаннар билгеләнә. Бу турнирда алар 8. Алар чиратлашып уенчыларны үз командаларына җыя. Создавался турнир, это, наверное, как... Турнир мөгаен балачак хатирәләреннән барлыкка килгәндер. Без яшь якта ишек алдында җыелып уйный идек. Башта уйнарга теләк белдерүчеләр кушымтада теркәлә. Ул безнең инде официаль рәвештә эшли. Анда иң активлары билгеләнә һәм алар турнирда капитан итеп билгеләнә. Аннары очрашу барышында һәр капитан үзенә команда җыя. Без уйнаганда безнең ишек алдында да шулай иде. Капитаны набираются игроков и так, и в итоге набирается команда. То есть, как бы, один капитан, который сам себе набирает команду, как это было, допустим, у меня во дворе. Бу өчен Ишегалды футболының атмосферасын тудырады оештыручылар. Төрле яшьтәге балалар футбол әзерлегенә һәм социаль статусына карамастан ишек алдында уйнаган кебек уйныйлар. Монда безнең спортивный мәктәпләргә йөреп бетергән именно двордан чыккан балалар, любой бала ярышка килә. Biz anlaştıklarga, o kadar üstlerge telimiz. Şu an göre bunda milli turnir
оештырылабыз. Еш футболчыларны ике төркемгә бүлделәр. Беренчесендә җиңү өчен Клим, Әлмәт, Метеор һәм Повезло командалары көрәшсә, икенче төркемдә Ракета, СКМ, спорт мәктәбе һәм хезмәт резервлары очрашты. Егетләр җиңәргә генә түгел, беренче чиратта яңа форматтан ләззәт алырга килгәннәр. Самое главное получить удовольствие от игры и получить благоприятные эмоции. Сегодня мы надеемся, что покажем хороший футбол. Ишегалды футболның форматы бүген актив үсеш алу турында Булат Саубанов уртаклаша. Үзе футбол белән 3 еллык шөгыльләнә башлаган. Мондый форматның файдасы һичшиксез зур ди ул. Это польза, и мы так опытом обмениваемся с младшими. Турнир уеннарының киеренке финалында Клим командасы җиңү яулады. Икенче урында СКМ, өченче урында Әлмәт командасы. Моннан тыш турнир азагында иң яхшы уенчылар да билгеләнде. Һәм тагын бер мәгълүмат. Иртәгә бөтен дөнья велосипед көнендә ел сайын үткәрелә торган велосипедта эшкә бөтен Россия акциясе узачак. Иртәнге 7-дән шәһәр урамнарында 5 энергетика ноктасы оештырылачак. Анда волонтерлар акциядә катнашучыларга 500 махсус файдалы пакет тапшырачаклар. Бу иртәнге эшкә бару юлын сәламәтлек өчен генә түгел, экологик яктан да файдалы итү өчен менә дигән сәбәп. Хәрәкәткә барлык теләүчеләр дә кушыла ала. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шәлтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.